Hayırlı erте, Татарстан Дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гайбадуллина безнең бүгенге тапшыруда. 10 көнлек кадер хөрмәт Татарстанда халыкара өлкәннәр көненә багышланган өлкәннәр декадасы бара. Отнаны игелектән башлап, приют человека мохтаҗларга ярдәм күрсәтү пунктында үткән марафонда безнең телерадио компания журналистлары да катнашты. Һәр җәүһәрдә халкын тарихы бу районы Казан тамашачысына мәдәни тормышта кайнап яшәвен раслады. Октябрьгә кадәр халыкара өлкәннәр көненә багышланган традицион өлкәннәр декадасы уза. Алар өчен фестивальләр, иҗади очрашулар, ярминкәләр һәм башка чаралар оештырыла. Атна сайын шимбә көннәрендә 14 мәйданчыкта уза торган авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә дә пенсионерларга ташламалар ясала. Ул яшьтәгеләрнең сәламәтлегенә аерым игътибар булачак. Шулай ук мәдәният йортларында концертлар, махсус акцияләр һәм мастер-класслар оештырыла. Шәһәр музейларына да бушлай керергә мөмкин. Тулырак мәгълүмат белән Казан мэриясе сайтында танышырга була. Мәгълүм булганча, өлкәннәр декадасы 10 көн дәвам итә. Шул уңайдан приют человека дип аталган мохтаҗларга ярдәм күрсәтү пунктында атнаны игелектән башла марафоны башланды. Мохтаҗ булганнарга ярдәм күрсәтү йөзеннән безнең дәүләт телерадио компаниясе хезмәткәрләре дә әлеге акциядә катнашты. Тулырак Динә Нәҗметдинова язмасында. Игелек ишекләре сәгать 10-да ачылса да, азык-төлеккә мохтаҗ булучылар күнегелгән гадәт буенча алдан ук килеп чиратала. Булдымы алтының? Булды. Менә шулай, рәхмәтләрен әйтеп, изге теләкләр теләп, хәтта алтыным дип тә дәшеп, әле яңа гына пешеп чыккан ашны авыз итәргә җыйналар. Бирегә төрле сәбәпләр аркасында киләләр. Иң еш очракларның берсе акча җитмәү яки ашарга пешерергә мөмкинлекләре булмау. Шундый тәмле, кайнар азык ашатканнары өчен бирегә килеп сыйынучылар приют человека оешмасына бик тә рәхмәтле. Плов та була, кашалары вкусный, овсяный була. Ошошибыз, отнага бер бут калман имесем ошибыз. Бүгін күнде 2000-нен артық порция кайнар ризыктар атабыз көн сайын. Бу 16 точка. Татарстан буенча безнең 16 точка, Казан буенча менә 7-нче точканы ачтык 30 сентябрь көнне. Казан буенча 1000-нен артык, бөтен Татарстан буенча 2000-нен артык инде хәзер бүгенге көндә. Как у вас дела? Угощаетесь, да? Өлкәннәр декадасы башланып китү уңайыннан мохтаҗ булучыларга ярдәм күрсәтү йөзеннән безнең дәүләт телерадио компаниясе хезмәткәрләре дә әлеге акциядә катнашты. Мохтаҗларга ярдәм турында без гел сөйләргә тырышабыз, аларның эшчәнлеген күрсәтәбез. Ә бүген инде без үзебез дә аларга ярдәм иттек һәм чынлап та күңелдә шундый рәхәтлек. Чыннан да, изгелек җирдә ятмый. Саваплы гамәл кылу һәрберебезнең бурычы дисәк тә ялгыш булмас. Бу турыда татар эстрадасы җырчылары да онытмый. Алар бүген мохтаҗларны күчтәнәчләр белән сөендерделәр. Һәр кеше үзенең эшләгән киременнән бер өлешен шушындай эшләрдә сарыф итә икән, бу бик тә зур савап дип саныйм. Өлкәннәр декадасы 10 көн дәверендә дәвам итәчәк. Димәк, мохтаҗларга ярдәм күрсәтергә теләүчеләр 10 көн дәвамында бирегә килеп саваплы эш башкарыла. Күрсәткән игелекләребез артсын һәм дәвамлы булсын дип телик. Динә Нәҗметдинова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Апас районыннан да гуманитар ярдәм озатылды. Жылы киемнәр, юрган, одеяллар, бәрәңге, кишер, суган, кызыл чигендер Донецкий шәһәренә юл алды. Кирәкле әйберләр Рамазан мәчетендә тупланды. Ярдәм озату урыннан безнең чираттагы репортаж. Шит кеше бәләсенә битараф булмаган райондашлар кулларыннан килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Бу юлы апаслылар бакчада үстерелгән яшелчә уңышы җылы киемнәр белән бүлеште. Донецк, Луганск, Херсон өлкәләре, Запорожье өлкәләре 30 сентябрь безнең Россия кергән көн уңаеннан шул регионнарда яшәүче халыкка, үзенең апас районда халыктан җыелган әйберләрне җибәрәбез. Гуманитарный помощь барлыгы 6 тонн. Гуманитар ярдәм җыю авыл мәчетләрендә дә башкарылды. Район мөхтәсибе Мирхәт хәзрәт Җамалиев белдерүенчә, халык быелда гышыр сәдакасын күпләп биргән. Азык-түлек әйберләрен шушында тияп укыганлыгы
muhtaçlarga uzatабыз инде, Аллаһ белсен. Безнең өчен инде ул саваплы нәрсә, чөнки muhtaçlarga ярдәм итәбез. Шулай итеп, халыктан җыелган яшелчәләр, җылы киемнәр Донецкига юл алды. Һәрберегезнең биргән садакасы кабуллардан булсын. Ләлә Зайнуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Бүген Казанда Татарстан Фәннәр академиясе бинасында күренекле дәүләт эшлеклесе Фәннәр академиясенең беренче президенты профессор академик Мансур Хәсәновка мемориаль такта ачыла. Әлеге чарада республика рәисе Рөстәм Миннехановның катнашуы көтелә. Мансур Хәсәнов шәхесе турында тулырак алдагы язмада. Бу көннәрдә, ягъни 30 сентябрьдә Татарстан Фәннәр академиясына нигез салынуга 32 ел тулды. Оешу карарын Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев имзалый. Республикада әлеге академияны булдыру идеясын беренчеләрдән булып Мансур Хәсәнов тәкъдим итә һәм үзе 14 ел дәвамында аны җитәкләп, галимнәр алдында зур абруйга ия була. Татарский народ имеет богатую, более чем тысячелетнюю историю своей государственности. Начинается она с Волжской Булгарии, где находятся истоки и корни современных татар. Тумышы белән Мансур Хәсәнов Зәй районы Бигеш авылыннан 1930 елның 25 июнендә дөньяга килә. Алабуга китапханә техникумын, Казан университетын тәмамлап, ул фән эшендә 6 ел гына хезмәт куя. 1961 елда ул партияның өлкә комитетында эшли башлый. Мәдәният һәм уку йортлары бүлекләрен җитәкли, гомумән идеология юнәлешен алып бара. 21 ел татар мәдәнияте, мәгарифе, фәнне Мансур Хәсәнов карамагында булды дияргә мөмкин. Бу өлкәләрдәге бар мөһим карарлар аның аша үтә иде. Аның башлангычы белән оешкан Татарстан Фәннәр академиясе республикада яшәүче халыкларның гына түгел, бөтен үзәк Евразиягә таралып яшәүче татар халкының да күп гасырлар буе тупланган тарихи мәдәни мирасын фәнни әйләнешкә кертеп җибәрде. 1994 елда академия составында Татар энциклопедиясы институты ачылды. 96 елда Тарих институтына нигез салынды. 99 елда беренче Татар энциклопедик сүзлеге дөнья күрде. Ул Лондонда 30 000 дәнә тираж белән басылып чыкты. Тагын 3 елдан Татар энциклопедик сүзлеге татар телендә дә дөнья күрде. Шунсын да билгеләп үтәргә кирәк. Күренекле галим Татарстанның гомум белем бирү, һөнәри техник һәм югары мәктәбе, республиканың китапханә, музейлар, кино прокаты челтәре үсешенә зур өлеш кертте. Аның турыдан-туры катнашы ярдәмендә республикада медицина, педагогия, музыка училищелары ачылды. Мансур Хәсәнов 5 монография һәм 300-гә якын фәнни мәкалә авторы. Бу хезмәтләре аның төрле чит илләрдә басылып чыкты. Аның бихисап хезмәт казанышлары югары дәүләт бүләкләре белән бәяләнде. Мансур Хәсән улы Хәсәнов 2010 елның 13 мартында 80 яшендә вафат булды. Казанда җирләнде. Шулпан Әмири, Татарстан яңалыклары. Кырларда көзге мәшәкатьләр дәвам итә. Авыл хуҗалыгында бер эш икенчесенә бәйләнгән. Бөртекләрне җыю тәмамланып, хәзер шикәр чигендере, көнбагыш, кукуруз суктыры эше бара. Көннәрнең яхшы торуыннан файдаланып, комбайнчылар ел уңышын җыю өчен бөтен көчен куя. Восток агрофирмасында көнбагыш җыю өчен без дә төшереп кайттык. Восток агрофирмасының Сарымаш бүлекчәсе кырында моңа кадәр кояшта янып торган сары көнбагышлар өлгереп башын игән. 180 гектар мәйдан биләүче басуда 6 комбайн уңышны җыеп алуда катнаша. Һәр гектардан уртача 15 центнер уңыш чыга. Агрофирмада бу культура 503 гектар мәйданда утыртылган. Әлеге басу безнең 180 гектар мәйданны биләй. Контроль апмалот. Урожайностьны 15 центнер гектардан күрсәтте. Басуда эш иртәдән үк башлана. Механизатор Ойрат Җиһаншин 16 елдан артык комбайн штурвалы артында. Моңа кадәр икмәк уңышын җыюда катнашкан алдынгы игенчеләрнең берсе ул. Хәзер Акрыс комбайнында көнбагыш суктыра. Бүтән комбайннарда төзек, Аллаһка шөкер, шибрә әйбәт кенә. Гектарыннан 15 центнер урожай чыгамы бу. Көнбагыш бөртекләрен ташу өчен техникада берсен-берсе алыштырып кына тора. Прицеп тагылган КАМАЗ машиналары суктырылган уңышны Зәй элеваторына илтә. Зәй басуларында көнбагыш 3165 гектар мәйданда үстерелде. Хәзерге көндә барлык мәйданның 26% суктырылган. Бу эшне 7 комбайн, Зәй шикәре һәм Восток агрофирмалары эшчеләре башкара. Һава шартлары уңай торганда аграрийлар һәр минутны исәптә тотып зур тырышлык белән ел уңышын алуда катнаша. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.
Татарстан хаклы рәвештә хукук белгечләре һәм юриспруденцияның төрле өлкәләре вәкилләренең аралашуы өчен дөнья күләм алдынгы мәйданчыкларның берсе санала. Халыкара юридик форумга Россиянең төрле төбәкләреннән һәм дөньяның 10 иленнән эксперт җәмгыяте вәкилләре җыелды. Бу һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Узган атнада илнең төрле төбәкләреннән һәм чит илләрдән хукук белгечләре икенче халыкара юридик форумга җыелды. Төп темаларның берсе Конституциянең 30 еллыгы. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика җитәкчелеге исеменнән сәламләде. Татарстан халкы хукук белгечләренең һәм юриспруденцияның төрле өлкәләре вәкилләренең аралашуы өчен дөнья күләм алдынгы мәйданчыкларның берсе санала. Башкалада Россиянең төрле төбәкләреннән һәм дөньяның 10 иленнән эксперт җәмгыяте вәкилләре җыелды. Дәүләт вәкилләре форумда видео элемтә режимында эшләде. Сүз юридик мәктәпне үстерү, заманча хукук һәм БРИКС саммиты алдыннан партнер дәүләтләренең кануннарын үзләштерү мәсьәләләре турында барды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин рәис исеменнән кунакларны һәм форумда катнашучыларны сәламләде. Мы всегда говорили и говорим, к Конституции надо бережно относиться, трепетно относиться, не менять каждые 5 лет те или иные нормы. И вот сегодня мы уверенно говорим о том, что действующая Конституция сплотила многонациональный российский народ, что убедительно показала жизнь наша в условиях СВО и тех субъектов, которые вновь пришли, вернулись в состав нашей страны, Российской Федерации, люди сплотились, и эта Конституция позволяет это нам делать. Конституцияга 2020 елда төзәтмәләр кертү мәсьәләләренә аерым игътибар бирелде. Эш төркеме составында Фәрит Мөхәммәтшин һәм Казан Федераль университетының профиль кафедрасы мөдире Евгений Солтанов эшләгән. Татарстан парламенты рәисе күп милләтле Россия халкын берләштерүдә төп законның ролен тагын бер кат ассызыклады. У нас нет проблем с отношением, значит, по конституционным вопросам с Конституционным судом сегодня. И тогда, конечно, на спорах мы это дело принимали. Это естественно. Но не вопреки. И Владимир Владимирович Путин тогда встречаясь с нами, кстати, выслушав нас, многие вещи, так сказать, подрегулировал, подкорректировал, и мы безоговорочно поддержали эти изменения. Зур юридик форумнан тыш башкалабызда Казан фән атнасы узды. Ул халыкара конференцияларны үз иченә алды. Завойский исемендәге абруйлы премия һәм дөньяның төрле илләре галимнәре катнашында секциялар узды. Россия һәм дөньяның төрле илләре галимнәрен ачуда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Фән атнасының иң мөһим тантаналы вакыйгасы күренекле физик Евгений Завойскийның дәрәҗәле халыкара премиясын тапшыру. Ул 91 елдан башлап электрон парламент резонансын куллануга яисә үстерүгә керткән өлеше өчен бирелә. Быел халыкара комитет карары нигезендә электромагнит резонанс өлкәсендә әһәмиятле бүләкләрнең берсе профессор Себер бүләгенең Новосибирск органик химия институты директоры Елена Багрянская булды. Фәрит Мөхәммәтшин Елена Багрянскаяга дипломын һәм лауреат медален тапшырды. Аны лайыклы бүләк белән Фәннәр академиясе президенты Ривкат Минниханов тақытлады. Премияның бездә тапшырылуы үсеп килүче буын арасында фәнне популярлаштыру җәһәтеннән иң көчле аргументларның берсе. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Һәр җәүһәрдә халкым тарихы. Татарстанның мәдәни башкаласы республика конкурсына Буа районы әнә шул исемдәге мәдәни мәгърифәти чара тәкъдим итте. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония бинасында узган Буа районы мәдәнияте көненнән Мөршидә Җиһан репортажы. Буа буе хәтләүлән, матур да суңкырлары, ярышларда сынатмыйлар, егетләре кызлары. Нәкъ әлеге җирдагыча Буа районы мәдәни башкала конкурсында сынатмаска җыена. Сынатмас өчен филармония бинасының һәр мәйданчыгы гөрләп тора. Кем әйтмешли, Гали дә, Вәли дә үз эшендә. Ул арада кунаклар да түрдән узам. Буаның бөтен ярышларында да җиңерлек куәте бар. Экономик ярышларда да, башка ярышларда да һәм әлбәттә мәдәни ярышларда җиңәргә бөтен мөмкинлеге бар. Чөнки Буа ул Иделнең аръягы үзәге мәркәзе генә түгел, шын мәгънәсендә мәдәният, әдәбият һәм гыйлем үзәге дә. Гыйльми үзәк булу нәтиҗәсендә Буа районы югары уңышларга ирешкән шәхесләргә бай. Миңа монда күңелле, дусларымны күрәм.
әйтеп килә, безнең шулай дип уйлыйм, концертыбыз иң матур, иң көчле булачак. Нигә дисәң, районыбыз шундый, халык шундый дәртле, бу мишәрләре булдыралар. Дәртле буа үзешчәннәре булдыра, әнә бит таләпчән жюри әгъзалары да, кунаклар да түгәрәк уенга кушылды. Алар инде гомер-гомергә бик уңган район, булган район кешеләре белән, талантлары белән, үзенең инде хезмәт нәтиҗәләре белән алар икмәк тә үстерәләр. Инде тормышны да районда хәлне күзгә күренеп әйбәтләнә. Күп кенә бит инде безнең республикабызда программалар эшләйме. Бу районда бик актив катнашканда. Буаның иң актив үзешчән коллективлары арасында Гөлҗамал да бар. Шуның хәтле акынып, үзебезне күрсәтергә килдек. Гөлҗамал ансамбле, кызларыбыз 12-без. Шул бәйрәмгә каршы минем туган көн дә бүген. 69-ны тугырып, 70-нче елда чыгам филармония шушы бинада. Минем кызларыма рәхмәт. Алар мине итеп кыртладылар, җырладылар. Җырлаучылар да, биючеләр дә күп булды бу кичәдә. Үзебезнең районыбыздан якларга Сөембикә ансамбле белән килдек. Җиңергә дип килдек. Бөтен көчебезне куячакбыз шунарга. Мәдәни башкала күргәзмәсе дә җиңәр өчен дигән максат белән ясалган. Бер тарафта кызлар палас суга, икенчесендә чигүчеләр кулы белән тудырылган гүзәллектән күзләр камаша. Без бик төрле юнәлештә эшлибез. Безнең уңган куллар дигән түгәрәгебез бар. Анда 12 өлкән кешебез йөри. Алар менә кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Алар татар орнаментлары белән менә шушындый изүләр тигәләр, калфаклар тигәләр. Менә шушындый шкатулкалар ясыйлар, менә бик матур. Буа районы күргәзмәсендә нинди генә остаханәләр юк, биредә чып-чын акча сугалар. Әлбәттә инде анда буа дип язылган менә шушындый махсус акчалар. Әйдәгез карыйк әле нәрсә килеп чыкты икән. Бик матур менә шундый сугылган акча. Акча дигәннән күргәзмәдә сәүдә эше дә гөрләде. Кайтым менә шул Буа районы хәвәскәрләрен тыңларга, концертларын менә нинди гөреф-гадәтләр сакланып тора. Менә нинди күрчәк алдым, ул бик Сахалинга алып китәм ди шушы күрчәкне. Бик матур бәйрәм, бик шатланам инде. Менә мин бүген бәхетле. Мин канатланып Бельгиядан, Брюссель каласыннан кайттым туган якларыма. Әлхәмдүлилләх. Монда мине матур алтын көз каршы алды. Ләкин иң мөһиме буаларның моңнары, иҗатлары мине тиреп алды. Мин әле кичә генә кайтып төштем, ләкин бүген үк ишеткәч филармониядә буалар җыелганны, мин инде канатланып килдем. Һәм монда бүген шаккатырлык кич. Шаккатырлык кичне оештыруга Буа районының Чуаш мәдәнияте үзәгенең Дуслык, Уяв коллективлары да үз өлешен кертте. Буалар менә тырышып шул татар филармониягә килдек, беренче тапкыр. Бит шатланабыз, что шундый праздникны безнең Буа районга ясап бергән өчен. Икенче лицей укучылары Буа көне бәйрәменә түбәтәй уенын әзерләп килгән. Biz bugün Tırımkaya yazıgın күрсәттек. Мин Тышкан ролында уйнадым. Biz bugün бергәләп бейдек, уйнадык, шигырьләр сөйләдек, җырладык. Буа районы уңганнары тудырган бәйрәм рухы күргәзмәләр залыннан сәхнәгә күчте. Безнең як халкы искиткеч тырыш. Матур итеп эшлибез, яшибез, уңышларга ирешәбез. Район башлыгының хәер фатихасыннан соң филармония сәхнәсе Буа районының сәнгать осталарына тапшырылды. Театральләштерелгән тамаша рәвешендә барган мәдәният кичәсендә күмәк чыгышлар, аеруча милли йолалар, тарихи вакыйгалар белән бәйлеләре зур кызыксыну уятты. Һәр районда милли мәдәни мирасыбызның уртак, охшаш яклары күп. Чуаш кызының кияүдә булуы баш киеменнән аңлашыла. Туй вакытында килен тухяны салып, хушбу кия. Мәдәни башкала фестиваль конкурсында һәр район диярлек үз төбәкләрендә яшәүче халыкларның гореф-гадәтләренә, тарихи асылына нигезләнгән чыгышлар тәкъдим итә.
рәхмәт жаусын, оештыручыларга рәхмәт жаусын. Кызларга, җегетләргә шуны әйтеп китәсем килә, бик күркәм булды. Искиткеч матур концертлары, җырлары, биюләре. Буа районы мәдәнияте көненең уңышлы узуы белән котларга сәхнә түренә Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре дә күтәрелде. Безнең Буа районының тарихы белгәнегезчә, Әби патша зрәгә генә монда юктан гына шәһәр исеме бирмәгән. Шулай ук безнең горурлык. Аның киләчәге бай. Аның яшәгән шәхесләре бөтен халыкка юл салган шәхесләр. Татарстанның һәр районы әлеге фестиваль конкурс аша буыннан буынга килгән гореф-гадәтләребезнең ни дәрәҗәдә саклануын, яңаруын, үз төбәкләре белән горурлануын чагылдыра. Шул исәптән Буа районында Казан тамашачысына мәдәни тормышта кайнап яшәвен раслады. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанның мәдәни башкаласы дип исемләнгән конкурс кысаларында әнә шулай һәрбер район үзенең гореф-гадәтләрен күрсәтә, милли ризыклары белән сыйлый. Милли ризык дигәндә 150 килограммлы гөбәдия бәлеше Яшел Үзән районы Осиново бистәсендә зур бәлеш гөбәдия гастрономия фестивалендә пешерелде. Чара Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов игълан иткән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан үткәрелде. Иң зур гөбәдия танылган аш-су устасы Резидә Хөсәенова җитәкчелегендә әзерләнде. Бәлешнең ничек пешерелүе хакында алдагы язмада. Зур мичтә пешкән майлы коймак, милли киемнән киенгән кунаклар, гармун моңы, җыр, бию. Бу зур бәлеш гөбәдия фестивале. Монда һәр кунак тәмле ризыклардан авыз итә-итә күңел ача алды. Без алып килдек шундый тәмле десертлар, татлы, аннарысын нурлат картасын, у безнең ясалган чәкчәктән, тутырма. Бу безнең яшьләр өчен бик кирәк. Чөнки татарча сөйләшә белгәндә генә, үз телендә сөйләшкә белгән кеше генә, үз милли ризыкларын пешерә алганда гына, шул вакытта гына халык исән кала. Зур бәлеш гөбәдия фестивале тәҗрибәле ашчылар белән яшь кулинарларның бер мәйданда очрашуы булды. Монда инде менә төрле милләт вәкилләренең дус булуларын тагын да ныгыту өчен кирәк. Һәм инде без менә үзебезнең көллиятебез студентлары белән шушындый конкурсларда, Мәгариф министрлыгы уздырган конкурсларда барысына бик теләп катнашабыз. Өстәлдә татар милли ризыклары, чәкчәк, кыш теле, өчпочмак, зур бәлеш, әлеге тәмтымнарны республикабызның югары һәм һөнәри уку йортлары студентлары әзерләп алып килгән. Аларның пешергән ризыкларына Резидә Хөсәенова бәя бирде. Әлбәттә, без бит инде менә яшь буынны тәрбиялибез. Без бит инде мәңгегә килмәгән. Безгә аларга һәрбер нәрсәне күрсәтеп, менә шулай эшләрендә киләчәктә аларга менә шундый энергия биреп, аларның укуларында менә эшкә килгәннән соң дәртләнеп эшли торган безне алыштыра торган балалар кирәк. 250 йомырка, 1 кило чүпрә, 10 кило йөзем җимеше һәм 15 кило дөге. Биредә шуның кадәр продукциядән дөньядагы иң зур гөбәдия пешерелде. Махсус шуның өчен урамда зур мич, метр ярым диаметрлы тобада эшләнгән. Әлеге гөбәдия Гиннес рекордлар китабына кертелергә лаек ди оештыручылар. Әзер татлы бәлеш белән фестивальнең барлык кунаклары да сыйлана алды. Миләүшә Гыйльфанова, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Анда нәрсәләр күрә алырбыз икән, белешик әле. Хәерле иртә, Эльза. Хәерле көн, Ания, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Шушы көннәрдә зур уңыш белән композитор Резидә Ахьярованың Ринат Харис либретосына иҗат иткән Якинов балет премьерасы булып узды. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры сәхнәсендә дөнья күргән милли спектакль турында бүген студиябызның кунагы, көтеп алынган затлы кунагы дип әйтәсе килә. Резидә ханым Ахьярова белән сөйләшербез. Ул инде студиядә, тиздән без туры эфирга чыгачакбыз. Рәхмәт, Эльза. Димәк, түземсезлек белән көтәбез. Бүгінгі шығарылышыбыз шушының белән тәмам. Біз яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.